Сәлем дуслар, сезнең белән Алина Саф. Мин татар яшьләре көннәренә килдем һәм татарчыларга сораулар бирдем. Татарлар алар киң күңелле, кунакчыл, хәйләкәр һәм дус тату халык. Гостеприимные, добрые, веселые и харизматичные. Почему харизматично? Ну, потому что они все время выступают, также поют, это у них уже в крови. Татар булгач, мин Казанда яшим, башка илләргә барам. Ләкин Татарстанда мин һәр вакытта беренче буларак татар телендә исәнләшәм. Мәсәлән, кибеткә керәм икән, мин башта әлбәттә исәнмесез һәм аңардан соң гына здравствуйте дип әйтә алам. Ике телдә менә шундый үзем өчен алдым мин ул мисалны. Я считаю, что основные черты, которые объединяют всех татар, это харизматичность, амбициозность, потому что мы всегда идем к своей цели и ее всегда добиваемся. Татарларның беренче һәм иң сыйфаты акчага яратылган инде бар. Ник? Менә бурын-бурыннан билгеле алар һәр вакытта да сәүдәгәрлек белән шөгыльләнгәннәр. Алар мәсәлән сатканнар, алганнар, перепродавали рус әйткәндә. Һәм татарлар алар бик тә тырыш һәм хезмәт сөючән. Беренче чиратта. Тагын Шуңа күрә дә алар акча яраталар булып чыга инде. Теге бәйләнеп китә. Һәм алар ит ашарга яраталар. Ул бит холык инде. Ашарга яраталар алар. Ашарга яраталар. Һәм кунакчыл. Кунакчыл. Алар кунак кабул итәргә яраталар. Шуңа күрә менә ашарга пешерергә яраталар инде. Кешеләрне сыларга яраталар. Миңа татарларда аларның сөйкемлелеге, юмартлылыгы һәм алар бигрәк тә ярдәмчел, киң күңелле кешеләр, әдәпле һәм акыллылар. Татары гостеприимные, татары добрые, татары приятные. И мне всегда папа говорил, что нам повезло родиться татарами, потому что татары любят во всем мире.